Assalamu alaikum diye başlap jibərəbiz. Bugünkü tapşırığını Ramazanın ikinci günü tamamlandı. Tutqan urazalarınız kabul bulsun. Əmin deyib üstə qoyası kelib. Şundan da bugün siyasət temalarımız gayet keng. Urazanın kişi organizmına təsiri turunda da bugün söz qatırırız. İslamğa nişik kilgən ikən bizim qonaqlarımız bu haqda da sorarğa tırışırız. Həm hətta din bilən modunu da bugün beylərimiz. Assalamu alaikum qədərli qonaqlarımız. Aygül, birinci sıravını sizge verəsiniz kilə. Siz Ramazan ayına yana obraz bilən kirdiniz. Ömrə Hacı mənə şulay təsir etdimi? Assalamu alaikum barınızға da. Ayı, Ömrə Hacı naq mənə yolluq kerге məni ündədi. Bu aytırdım indi bu en yuqarı noktası idi. Çünki мен dinge kichkinadan uq әкренләп kirib bardım. Bu кинәткенә эшләнгән эш түгел иде. Ләкин мин этаплап бардым. Башта шул кичкенә вакытта дәвәтиләрне күреп ничек намазлар укыганнан, аннары соң дугалар өйрәнеп, аннары мәктәп вакытларыннан башлап ураза тотып, 33 яшымда намаз укый башладым, әлхәмдүлилләh. Һәм инде менә умрага барып кайткач, әлхәмдүлилләh менә шундый олы бүләккә ия булдым дип әйтәсем килә. Менә бу хәзерге көндә эстрададан моңа кадәр алып барган яшәүшне баш тарту дигәнне аңлатамы, яисә алтын урталыкны табырга тырышачаксызмы менә безнең Марсель кебек? Нәкъ икенче фикер белән килешәм. Чөнки мин бу адымга бик тә уйланып эшләнгән эш бу. Чөнки мин хәзрәт белән дә сораштырып киңәшләштем. Кинәт кенә сәхнәдән китү, әлбәттә ул да Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер бүләк. Без һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә нинди дә булса да һөнәр бүләк итә. Шуңа күрә ничектер кинәт китү сәхнәдән әлбәттә минем өчен ул стресс булыр иде. Диндә минем уйламыйча барысы да булырга тиеш әкренләп һәм категоричность булырга тиеш түгел. Менә һөнәр турында сөйләшә башлаганбыз икән. Репертуар минем булай да бик тә андый килешле дип булды дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә инде кайбер җырлар төшәчәк, кайбер җырлар өстәләчәк, образлар икенче әлбәттә. Һәм инде әкренләп инде мөнәҗәтләр кертә башладым репертуарга. Шулай дингә якынаябыз, әлхәмдүлилләh. Менә һөнәр турында сөйләшә башлаганбыз икән, монда инде төрле һөнәр вәкилләре, менә Айнур Фәрит улы, ул безнең үзе табиб. Менә аның сорысы килә, ничек итеп исламга килгән икән ул һәм беренче уразаларын хәтерлиме? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мин үзем нәкли, ягъни әти бабайлардан иярә намазга килдем. Чөнки минем әтием исламда, әнием исламда. Алар мине балачактан намазга бастырдылар, Коръән укырга өйрәттеләр һәм уразаттарга өйрәттеләр. Шуңа күрә аннан ылыгая баргач, мин аны аңлый башладым. Акылга, чөнки ислам ул бик акылга бирелә торган дин, ул бик гүзәл дин, һәм акылга аны биргәч, мин тагын да җиңелрәк ураза тота башладым. Чөнки уразаның максаты ни өчен син тотасың аңлый башладым. Кая син барасың? Ни өчен син бу монда яралдың? Нә бу сорауларга җавап бик мөһим иде. Шуннан соң тагын да җиңелрәк булды. Башладым иярергә, башта әти-әнигә 6 яшьтән. Менә фән ягыннан шулай ук менә бүгенге көндә исламны алып барган фән медицина ягыннан бер көтәсезме? Фән ягыннан да мин үзем онколог, рентгенолог, МРТлар белән күбрәк эшлим. Күпме фәнгә мин китәм, эшкә күпме эшлим фәндә, мин күбрәк Аллаһны таныйм. Чөнки бөтен процесслар, биохимия процесслары, биофизик процесслар бездә алар Аллаһның законнарына бирелгән. Менә гади сүзләр белән генә берәр мисал китерә аласызмы? Менә гади мисал ураза тотырында да мисал китерә алам. Менә без ураза тотканда, мәсәлән, безнең нинди биохимия процесслары китә, мәсәлән, шикәр, безнең шикәр кими башлый. Систолик артериаль басымы кими башлый. Холестерин бар яхшы, бар начарысы кими башлый. Ул безне сәламәтләндерә. Һәм менә бу усуллар, дава усуллары, гипертония, шикәр авыру, тазалыкны бездән саклый, профилактика эшли, шул процесслар буенча алып бара. Әмма шикәр авыртуы белән интегүчеләр ялгышмасам ураза
тутыргаларга гомумән ярамый. Айы инсулин, анда бар инсулин тора торган һәм инсулин независимый диабетлар, шикәр авырлык кемгә инсулин, алар уразадан азат ителгән. Әле без кайсы авырулар очрагында ураза тотарга ярамый, бу турыда бераз соңрак сүз күтәрербез. Әлегә Татарстанның атказанган артисты Марсел Вәгызевнең да дингә килү юлын һәм беренче уразалардан искә төшерергә. Хәзер инде Марсел хәзрәт Вәгызевтә дип әйтәләр. Менә Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Чөнки күңелемнән шушы изге аебыз көтеп алган шушы Рамазан ае белән барчасын котлыйсым килә. Дөрестән дә менә без инде әкренләп шу үз динебезгә кайтып барабыз, алхамдулилла. Рамазан аен элегрәк елларда чагыштырып караганда барыбер күңелдә хис бар иде. Инде авыр, менә ачтырга кирәк, шундый менә күңелдә шундый хиссе. Хәзер менә киресенчә, менә бу иманның ныклыгы микән, алхамдулилла, кешенең дәгән халыкның әзме күп дингә килүе микән, инде Рамазан җиткәнен без инде 2 ай алдан көтә башлыйбыз. Менә була бит теге, менә 30 көн калды, 29 көн калды. Кайчан җитә? Дөрестән дә бу бит кунак. Мин теге хаятта уйлап җөрим, шушы Рамазан ае үзенә күрә бер распродажа ае. Теге нәрсә монда сатылар исә, монда әҗр савап. Аллаһ Тәгалә бит 10 саваптан алып, 700-гә кадәр савап бирәм ди. Бу теге уразадан кала, син көнгә бер генә инде изге гамәл эшләдең, кемгәдер генә булыштың менә, елмаеп кына җибәрдең. Сиңа бит монда Аллаһ Тәгалә 700-гә арттыра бирә. Шуңа күрә шушы ай күз ачып йомганчы үтә дә китә. Марсел, менә сез бит инде диндә байтак еллар, нәрсә тәргиш булды дингә килергә, исламга килергә? Адәм баласын Аллаһ Тәгалә баштарак бит инде мәгълүмат белән мәгълүмат җиткерә. Мәсәлән, син намаз укырга тиеш. Әгәр адәм баласы моны аңламый икән, ул инде кирләп кенә Аллаһ Тәгаләгә кичкенә сынау бирергә мөмкин. Мин дигән баштарак теге барыбер инде әбиләрдән күреп, ул минем күңелдә бар иде. Әмма дә ләкин без инде аңа теге аякны тап иттереп басмаган идек. Менә шулай әзме күпме санаулар килгәннән соң дагын инде мин Аллаһ Тәгаләнең шул кудрәте, рәхмәте дип әйтәсем килә. Ул вакытта мин бушылган идем. Нишле миңа менә шундый сынау килде дип. Еллар үткәннән соң кире әйләнеп карасам, шаккаттым. Дөрестән дә бу Аллаһ Тәгаләнең шундый бер ни булган икән, бүләге, дөрестән дә дөрес юл булган икән дип әйттем. Шуңа күрә бүгенге көндә дә без менә шушы ислам диненә килдек икән. Безнең бит әле менә мәдрәсә укыгач шундый шарт бар бит. Син инде гыйлемне алдың икән, син үзеңне тотсаң, бу инде дөрес булмый. Син инде әлеңә гынах та языла, әгәр дә үзеңне тотсаң. Шуңа күрә бүгенге көндә дә без менә шушы алган гыйлемебезне, азан буенча да инде без күп мәш алып барабыз. Аны менә балаларга җиткерү өлкәсендә эшлибез. Шуңа күрә Рамазан Рамазан бәйгесе турында сүз бар. Аның турында яхшылап тәфсилләбрәк сөйләгез. Дөрестән дә менә инде без 5 ел дәвамында, менә бу ел 5нче мәртәбә була инде ул. Менә без анха күчтек шушы балалар форматына, чөнки балаларны өйрәтергә бик җиңел. Алар да күп кеше килә, информацияны шу кадәрле үзләренә җиңел алалар. Менә бу ел без аны Тәтеш районында, Кукмарада, Балтачта, Этнәдә уздырдык. Менә шундый форматта без башта кайтып балаларга мәчеткә җыя идек, тәгән мәчеттә җыеп аларга дәрес бирәбез. Буларны кызыксындыру чарасы. Нәрсә ул азан, нәрсә ул менә намаз. Аналар кайберләре даже бер мәртәбә мәчеткә килмәгән балалар да шунда, әйдә, җегетләр өйлә намаз итте. Анда син тәһарәтең бармы, юкмы, шунда арт тарафта ул барыбер сәҗдәгә китеп намаз укый. Шуннан инде алар белән 2 атна дәвамында без шөгыльләнәбез. Telegram каналда без анда үзләренә группа ачабыз һәм шунда аларга азан турында мәгълүмат бирәбез. Тәҗвид, мәкам, тавышны ничек булдыру, тавышны ничек чыгару. Һәм инде шулай итеп 2 атна алар белән шөгыльләнгәннән соң без инде кайтабыз районга. Районда аларга клубта инде монсы халыкны җыеп, алар шунда чыгып финалистлар үзләре азан әйтәләр. Без инде шунда үзебезнең мөнәҗәтләребез белән шушы концерт рәвешендә шулай итеп мотор итеп барабыз. Дөрестән менә бу күп менә районнардан да сорасак, бик тә уңышлы, отышлы дәгъвати чара булып тора. Һәм саваплы эштә. Савабын инде сан уңышлар теләп калабыз. Менә безнең Марсел әйтеп китте, чыннан да дингә күп очракта сынаулар аша киләләр, име? Тагын нәрсә тәргеш була. Чөнки безнең менә бүгенге көнне карасак, менә шулай Марсел дә әйтеп китте, асылыбызга кире әйләнеп кайтабыз һәм дингә тартылучы яшьләр алар көннән-көн арта. Хәзрәт, бу нәрсә белән бәйле? Әлбәттә, безнең инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән менә шундый рәвештә яратылган. Кайбер кешегә Аллаһ Тәгалә бу дин ниъмәтен, ул дин ниъмәтен бөтен кешегә ача, ләкин аны күрү сәләте бөтен кешедә төрлечә. Кемдер яшьтән үк моны отып ала. Менә мисал өчен миңа Аллаһ Тәгаләнең барлыгы турында анда әтинең әтисе, бабайның әйтүе җитә калды. Дөресенә бар сөйләнү бар ди. Алса димәк монда бөтен конфигурация үзгәрә. Аны санашырга кирәк. Кем икән шул мәсьәләгә күчеп, инде әлбәттә
dini мәгълүматны алырга тырыштым. Ну, миңа шулай язды, әлхәмдүлилләһ шөкер. Туган көннән бирле Аллаһ Тәгаләнең барлыгына бер генә ышануны Аллаһ Тәгалә белә китте. Әле истә Алла бабай дигән сүз бар бит инде, теге татарлыктан таралган. Шул истә калган, менә шул сүзне әйткәннән соң үземнең бабаем мине дөресләгәне, бабай түгел дип әйткәнне истә калган. Шундый, хәтта бу миңа бер 6-7 яшь булганнар инде шул тирә. Әлбәттә, уразага, аннан соң аңлы намаз укуга адәм баласы соңрак килә. Хәтта ул 6 яшьтән намаз укый башласа да, теге автоматик рәвештә, аңлы рәвештә уразаның, намазның һәм уразаның, бигрәк тә уразаның кыйммәтләрен кеше соңрак аңлый. Уразаны нигә соңрак дим? Кеше дөнья тормышында яшәп, бераз урыс әйткәндә зашлакованныйга әйләнгәннән соң, дөньяда менә бу шакшын җыйганнан соң, аннан котылу чарасы эзли башлый. Ураза бик көчле котылу чарасы. Дөрестән дә, менә без бит инде бөтен печеньләр, пушкалар бит инде гынахтан бузыла күпчелектә. Шушы гынахтан бузылганга күрә, аннан аларга шифасы да шул уразада, аның шифасы да шул тахарат алу ритуалында. Тахарат алу ритуалын карасаң да бит ул бит зур безнең энергетик яктан караганда зур нитү яңарыш кичерә кеше. Тахараталан сайын, гысыл кыйнган сайын кеше энергетик яктан яңарыш кичерә. Менә тулы бер мәгънәсендә. Намаз укыган вакытта әлбәттә кешенең бер намаз укып алган чорында, әгәр дә теге академиклар, ниләр менә бу медицина академиклары намаздагы файдасын күрсәләр, аны алар нигә әнә шушы ничек әйтгәндә үзләренең профилакторияларына кертерләр иде. Менә шулай сөккәнегез, теге булай итегез дип, анда ник дисәгез, кеше кыямда вакытта, бас торган вакытта бер файдасы йөрәккә, аның файдасы туры кисә, илгәч икенче анда менә безнең бөтен анда инде теге менә застойное явление дигән төшенчә бар. Шулар бетә, аннан соң сәҗдәгә киткәндә кешенең баш миендә регуляр рәвештә менә бу безнең капиллярларга файдасы. Бусы менә врачлар аны беләләр. Менә табиблардан сорарбыз, рекламадан соң уразаның сәламәтлеккә нинди йогынтысы бар. Күрешербез рекламадан соң. Эфирда таяну нуктасы тапшыру гаять мотивацион эфир дип әйтик әле, чөнки менә һәрбер кеше үз мисалында ничек дингә килүен, ураза тота башлавын һәм әле аның файдасы турында сөйли, моңа кадәр кемдер тотым микән юк икән дип шикләнеп торганнар, миңа калса бик күп сабак һәм фикер алырлар бүген. Менә мисал дигәннән, Ринат әфәнде, беләвебезчә сез бит үзегез дә бик озак еллар ураза тотасыз. Сезнең беренче адымларыгыз кайчан башланды һәм сезгә нәрсә бирә ураза? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Шын мәгънәсендә ураза тотуга ничек керү турында минем бабаем, үзебезнең авылыбыздан имамы иде. Шуннан соң акырын минем әтием шушы эшкә керде. Ул хәзерге вакытта авылыбызда мәчетнең имамы булып тора, Нәйим абыстай. Һәм менә шушы үземнең кичкенә вакытта мин бабай җанына барып, аннан гарәп хәрефләрен өйрәнгәнемне хәтерлим. Инде ул кайда шул 3нче класслар булды. Бабайга барып, гарәп язуларын өйрәнеп, һәм шушыннан соң инде күпмәдер вагызларга өйрәнә китеп, һәм гомумән ураза турында сөйләгәндә, ураза бит ул беренчедән әхлак һәм тәрбия ая. Һәм кешенең үзеннән чыгып иткәндә ул ашаудан тыелып кына тору түгел. Ул хәтта кеше әле намазга басмаган чиратта да ул үзен инде бер калыпларда тота башлый. Һәм шуның белән бергә үзенә бер тәрбияне ала. Һәм ураза шын мәгънәсендә ул бит инде безнең Коръән ингән айларыбыздан берсе, һәм менә без аның турында да сөйләргә кирәк, чөнки Коръәннең мәгънәсе һәм Коръәннең тип үзенең философиясы, үзенең фәлсәфәсе ул кешеләрне яшәү тәртибенә өйрәтү. Менә бу яклардан караганда ул чыннан да уразаны тоту, без аны бер яктан гына ислам нигезләреннән генә түгел, кешенең үзге ичке бер халәте итеп тә карарга тырышабыз. Һәм менә бу яктан мин аны үземдә күрәм, менә шул тәравих намазлары авылларыбызда бик күп, Казанда мәчетләрдә менә хәзер барабыз, мәчетләр барсы да тулылар. Чыннан да бәлкем анда 5 вакыт намаз укучылар бәлкем барсы да түгелдер. Әмма ләкин шуның белән кеше менә бу айны көтеп ала һәм ул инде чын мәгънәсендә үзеңгә савап җыю аю. Менә ансы да бик мөһим. Һәм менә шушыннан да инде хәзрәт әйтеп узды, чын мәгънәсендә менә бу айны чын үзеңгә файдалы һәм дә мәгънәле иттереп уздырырга кирәктер. Сез ничә яшьтән булып чыгып балачактан тотасыз инде, Без балачактан ук дип әйтмәсен, әмма ләкин менә шушыңа аң белән килү инде шактый еллар булды. Үзебез 2 тапкыр хаҗга барып кайттык, Аллага шөкер. Һәм менә ансы да инде үзенә күрә бер зур этәргеч булды. Һәм инде аннан соң шушы юлга кирип киттек. Менә ураза кешенең
Рухи һәм физик халәтенә ничек тәэсир итә? Менә рекламага кадәр без вәгъдә биргән идек сөйләргә. Гөлнара ханым, сезгә сүз. Рамазан айы ураза тоту, Рамазан айында ураза тоту тәнне сәламәтләндерү өчен иң бик яхшы мөмкинлек булып тора. Бер ай эчендә ураза тотканнан соң тән үзенең җимерелгән һәм иске күзәнәкләреннән аерылып, аларны яңа һәм сәламәт күзәнәкләргә алыштыра. Майлар һәм шикәрләр яну сәбәпле организмда тупланган шлаклар һәм токсиннарны чыгара. Тәнгә мөнәсәбәте уразаның бик зур, шул ук вакытта без онытмаска тиеш ифтар һәм сухур турында. Ифтар һәм сухур булырга тиеш уртача хәлдә һәм сәламәт ризыклардан торырга тиеш. Шулай ук ураза тоткан кеше уртача физик күнегүләр белән шөгыльләнергә тиеш. Күп йоклауны, ялкаулыкны ул үзеннән еракта тотырга тиеш. Үзегез дингә кайчанрак килдегез һәм уразаны кайчанрак башладыгыз? Минем дин белән танышуым яшүсмер чактан башланды. Шул ук вакытта мин ураза тота башладым. Ислам дине белән чын дуслык безнең кияүгә чыккач башланып китте. Бүгенге көндә мин әйтеп китәрдем, сез 5 бала әнисе, Фәрис. Әйе. Менә балаларыгыз тотамы уразаны? Әйе, Аллага шөкер, балаларыбызның кичкенәләреннән башка зурлары бер көндә калдырмыйча, менә инде ничә ел буе ураза тоталар. Безнең динебез бер дә җиңеллек китерә бит. Һәр очракта даими кемгәдер тотырга ярамаса, безгә тотырга кирәк түгел. Менә кемнәргә тотырга ярамый? Нинди кешеләргә, нинди авыру вәкилләренә ярамый? Чыннан да бар шундай авырулар, кайчан ураза тоту организмга зыян китергә мөмкин. Мәсәлән, без алсак, ул ашказан система авырулары бар анда, колитлар, энтероколитлар, теге зур температура 38-дән күбрәк булса, инфекциялар. Анарсын икенчедән йөрәк авырулары, кан авырулары бар анда. Һәм онкология, яман шеш авыру. Ул тора төрле стадиядан. Шуңа күрә бу индивидуаль мәсьәлә. Ул мәсьәләдә бәлки күбрәк табиб белән киңәшләшергә кирәк. Чөнки кай вакытта инсулин турында без бүген сөйләдек. Без уразаны кай вакытта тота алмыйбыз, шуңа күрә баш табиблар белән киңәшләшеп була. Монда мин нәрсә әйтеп китәсем инде, менә бүген хәзер әйттеләр, рухи байлыкны әйтеп киттеләр, физик байлыкны ураза бирә һәм психология мәсьәләсеннән бер мисал китергә теләгән идем. Чөнки психология мәсьәләсеннән кем ураза тота, ураза тотканда сиңа ниндидер дөнья тынычлыгы кирәк. Чөнки мәсәлән, минем үзем әйткәнчә, эштә дә бар стресс, идә дә бар стресс, без стресста яшәйбез, менә ураза тотканда мин стресска азрак биреләм. Нигә ул алай физиология ягыннан әйтелгән? Чөнки ураза вакытында безнең шикәр нормаләшкәндә, ул безнең стресстан әзәйтә. Менә шуны да мин әйтеп китәсем. Хәзрәт, мөмкин булса, менә ураза тота алмаган категория кешеләр, әгәр дә ул гомерлек булса, ул нишләргә тиеш, яки узып китә торган авыру булса, нишләргә тиеш? Кыскача гына мөмкин булса. Әлбәттә, теге гомер буе авыру сайын шул авыру белән ел сайын әнә шул фидияләрен түләп бара. Әлбәттә, әгәр дә ул авыру үтә торган булып чыкса инде, мисал өчен, ләкин Рамазан айында гына тота алмаса, анда яртаймы, бер ай юкмы? Аны әлбәттә терелгәннән соң, авыруыннан терелгәннән соң, мусафир сәфәреннән кайтканнан соң, каза кылып тота, көннә-көн, ягъни бер көнгә бер көн тота. Әлбәттә, монда теге кайбер очраклар бар, бүтән авыруларны әйтмәс идек, теге ураза тотуга каршы киртә була. Список бар, шушы ураза тотырга киртә булган, һәм шулай ук бар башка список авырулар. Алар киресенчә ураза белән алардан кутылып була. Андылар да бар, гаҗәп шундый. Хәтта әнә шул температура белән яткан чакларда да кайбер кешеләр сәхәр вакытында күп иттереп су эчеп, уразага кереп, көне буена ураза тоту сәбәпле ашамыйча кергәннәр, су эчеп кенә температуралары төшеп, теге 3 көнлек булса да бер көн эчендә терелгән очракларда бик хисапсыз да практикада күргәнез бар дишкән бардан вакыйгаларны. Мин дә үзем күргәнгә күрә шаккатып тордым инде үз вакытында.
Айгөл ханым, менә татар эстрадасы йолдызлары арасында да ураза тотучылар хәзер бик күп, махсус ифтарларда оештыралар. Гомумән менә татар эстрадасы йолдызлары арасында Рамазан ае ничегрәк уза? Мин инде алай соцшелтәрләрдән генә күреп белеп әйтә алам. Ләкин үзебезнең бит инде шахсан үзебезнең аерым бер группа бар, кызлар группасы инде һәм анда кызларның мин инде күзәтеп барам. Әлхәмдүлилләһ, чынлап торып та уразага көннән-көн, елдан-ел якынаялар, тота башлыйлар күбрәк. Ләкин менә монда бик күп кешеләр әйттеләр, аны тоту белән генә түгел бит, ашамау гына белән түгел. Кеше аңлап, нәрсәгә кирәк ул, ни өчен кирәк ул. Менә хәзер инде мин шул группаның айдаманы буларак, мин шуны җиткезергә тырышам. Кызларны күбрәк ифтарларга, мәчеткә индим йөргә, намаз укый белмәсәләр дә, анда барып тыңласалар, менә шул әкренләп ул шулай кеше якыная. Һәм әйтүемчә, менә кешегә ничектер кирәк әкренләп менә шулай теге кечкенә генә порциялап бирсәң, ул кешегә сеңеп бара шулай. Ул кеше дингә яратып килергә тиеш. Запретлар аша түгел. Мәҗбүрләп түгел. Юк, мәҗбүрләп түгел. Теге ярамый мосын эшләсәң, булай була, бусын эшләсәң, булай, алай түгел. Кеше яратып үзе аңлап, ашкынып килергә тиеш дингә. Менә эстрада вәкилләре буларак сорау Марселга булыр инде әлбәттә. Өстәп әйтер. Берникадәр менә бу мода, ниндидер бер теге күрсәтү, реаллыкта сизелмиме? Менә кыскача әйе, шул турда һәм тагын менә безнең вакыт аз калып бара, әйтәсез, ни әйтергә мөмкин Марсел? Монда бит без менә кем ураза тотканын без беләлмибез. Шуңа күрә кешенең күңелендә нинди нияте бар икән, айда беләлмибез. Кемдер аны әйтергә мөмкин, менә бу показуха өчен ифтар ясады теге смысл. Монда бит һәр кешенең үзенең ниятеннән тора. Менә бездәген әйтәм бит, шушы өлкәдә булгач, без эстрада игәч, менә безгә дини якка кирип кенәсен, Аллаһ Тәгаләгә безгә әйгәләтте бит. Син бер адымын ясадың икән, Аллаһ Тәгалә сиңа 10 адым алга ясый. Мәсәлән, менә эстрадан киттем дә мин ничек яшәрмен икән дигән сүз түгел. Без менә хәзер әлхәмдүлилләһ Марат белән бит менә Рухимон теге дуэты белән эшли башлыйк тагын. Былтыргы Рамазанда та шактый эшләдек, безнең беренче ел булды ул. Быел инде әлхәмдүлилләһ безнең теге ураза ае үзенә күрә бер эш аена әверелде. Монда чакыралар, тегендә чакыралар. Менә бу да Аллаһның рәхмәте бит. Нимә син Аллаһ Тәгалә ризыкны инде әллә кайчан язып куйган, һәм бу ризык сиңа тагында бәрәкәтлерәк булып, хәләл рәвештә килә. Һәм шушы ай мәйтән без инде планлаштырып куйдык. Нәрсә генә эшләп битербез, шу кадәр эшләр күп, планнар күп. Менә хәзер шушы татар азанының финалындан узрасыбыз килә. Менә безнең Рамазанның беренче көннән үк балалар арасында татар азанының менә республика күләмендә бәйге башланып китте. Шул бәйгене дә менә теге гаеткә җиткезеп, шунда даган ясыйсыбыз килә. Гаетне дәгән теге менә гадәти шикелле мәчеткә барып койма ашап кына түгел, ә менә бәйрәмчә үзебезнең татар халкын, татар милләтен җыеп, бергәләп мотор итеп ясый килә. Барчабыздан шушы гаетләрдә күршергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, тоткан уразаларын кабул кылсын. Амин. Менә шул ноктада мөгаен без сезнең белән саубулашырбыз. Шуннан да бик зур рәхмәт тапшыруга килүегез өчен. Бик саваплы тапшыру булды бу. Бер тема, бер эфир бик аз. Әлеге теманы иркенләп сөйләшер өчен әле бәлки Рамазан ае вакытында тагын күрешербез. Иң мөһиме күңелдәге ниятләр безнең гамәлләргә туры килсен, уразалар кабул булсын. Исән сау булыйк. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Нигези, монда ифтар ясарга кирәк. Второе,